Инвалидтар өсөн каршылыкка мөхит булдыруу һәр турак өсөн бүген иң мөһим бурыстарның беренә әйләнде. Чөнки физик мөмкинлектәре сикләнгән граждандар сәламәт кешеләр белән тиң рәвештә мәдәни сараларга йөрергә, төрле дәүләт учреждениеларына бара алырга тиеш. Был юнәлештә Сибай калаһында ла зур игътибар бирелә. Әлеге мәлдә уңайлы мөхит программаһы буенча мөһим эшләр каланың халык мәдәнияте һәм ял үзәгендә яелдырылган. Үзәктең җитәкчесе Гөлия Нәдергалова әйтүенчә, ремонт мәлендә бында бинага инеп сыгу юлдары киңәйтелә, тамаша залында уңайлыктар индерелә, шулай ук сәхнәлә зур гына үзгәрешләр кисерәсәк. Бынан тыш, физик мөмкинлекләре сикләнгәннәр өчен Брайль әлифбаһы буенча белдерүләр, төрле электрон таблолар кую каралган. Ял үзәгендә башкарылган эшләргә катгый талаптар да куела. Улар уңайлы мөхит программаһының һәр йөкләмәһенә тап килергә тиеш. Ремонт өчен тиешле акча күләмен федераль казнанан тыш республика һәм кала хакимияте бүлә. Ошо көндәрдә Башкорт дәүләт университетының Сибай институтында тарих фәннәре докторы профессор Гобәйдулла Шәрип улы Илешевтың тууына 90 ел тулуга арналган Бөтенрәсәй фәнни-гамәли конференция үтте. Гобәйдулла Илешев республика фәне, югары белем система үсешенә зур өлеш индерә. Ул замандашлары хәтерендә әүҙем фән эшмәкәре, сагу язмышлы шәхес булып һакланып калган. Илешев үзенең тырышлыгы, үзенең ныҡышмаллығы менән, үзенең профессор кимәлендәге белеме менән бездә ошо тарих специальныйсын һәм дә институтты үстерүгә бер катнашучы, ныҡышмалы бер талапсан, етәкселе талапсан галим да буларак исә калган. Уның партия өлкәһендә эшләүе, уның һугыш вакытында ветеран булып, һугышта катнашуы, ошо бөтә авыл тормышын, колхоз тормышын үтүе, бөтә шул тәҗрибәһе уның безнең өчен бик кыйммәтле булды. Чөнки ул мына хәзерге вакытта тормыш ошо борынгырак булган безнең халыктагы ныҡышмаллык бөтөп барган заманда ул үзенең ошо бөтә тәҗрибәһе менән килеп, институтта студенттар араһында үзенең шулай энергетикаһын тапшырды, күрһәтте дип әйтергә була. Шул яктан уның кеше буларак та, галим буларак та өйрәнерлек әйберләре күп булды. Сараны Сибай институты директоры вазифаһын башкаручы Азат Вәлиев асты. Конференцияның пленар өлешендә тарих фәннәре кандидаты Фуат Сөләймәнов профессор Гобәйдулла Шәрип улы Илешевтың Сибай институтындагы эшмәкәрлеге тураһында, шулай ук биология фәннәре докторы профессор Ярил Һөендековтың, хокук фәннәре докторы Рәшит Хисмәтуллинның һәм башка галимнарның сыгыштары булды. Бөтәһе сарала Сибайдан гына түгел, Өфө, Стәрлетамак, Магнитогорск, Һарытау, Махачкала, Санкт-Петербург калаларының авторларының эшләре тәкъдим ителде. Йылыслар игътибарына Гобәйдулла Илешев исән сакта төшерелгән фильм күрһәтелде. Шулай ук конференциялә катнашучыларны Сәүд Гарәбстаны корольлыгы илчеһендәге Рәсәй илчеһе Илдус Илешев сәламләне. Большое спасибо всем коллегам отца, кто работал бок о бок с ним, его ученикам, руководству Башкирского университета, ректору Морозскому Николаю Даниловичу, проректору Янбаеву Юлаю Аглямовичу, многим его коллегам за то, что так ответственно, я бы сказал, и с душой отнеслись к дате 90-летию со дня рождения моего отца. Большое вам спасибо. Отец никогда плохо не говорил о коллегах. Всегда хорошо отзывался о тех, кто работал рядом с ним. Бережно относился к ученикам. Поэтому я в этой связи хотел призвать вас. Относитесь друг к другу с добротой. Любите друг друга, поддерживайте друг друга. И, как говорится, вам всем счастья, удачи, мира, самое главное мира. Бөтенрәсәй фәнни-гамәли конференцияһы киң катлам һөнәр ияләрен ялеп итте. Илешев укулары конференциясында сыгыштар йыйынтыкка тупланды. Айгөл Хәмитова, Радмир Исәнголов, Яңгылыктар хезмәте.
Супер әсәйдәр ямәгать оешмаһынан Сибайдарга тагы бер бүләк. Бернисә ел элек интернет селтәрдәре секторында гына эшләй башлаган был төркем калалаштарды тагы ла бер бик үзенчәлекле сара белән хокландырды. Был юлы дәртле әсәйдәр үзләре сәхнәгә ярышка сыкты. Елмая, йөрәк елмая, ул һиңә елмая кадерлем. Бала сагым, иң бәхетле наблы сагым, һинең яныңда әсәй. Яшьтәр йортында оештырылган супер киленкәй конкурсында 8 яшь әсә катнашты. Улар тамашасыны үзенең гаиләһе белән таныштырды, аш-һуга, кул эшләренә осталыгын күрһәтте, шулай ук иҗади һәләтләрендә һынап караны. Сараны оештыручылар әйтүенсә, был конкурс бәләкәс балалары менән өйдә утырган яшь әсәләрнең ямәгать тормышыннан һис кенә лә ситләшмәве, киресенчә һәр минутты кадерләй белүен күрһәтә. Ярышка сыккан әсәйдәр ысынлап та үзләренең һәр яктан өлгөр икәнлеген расланы. Улар ирдәренә һөекле кәләш, балаларына назлы әсәй, ә кайнәләренә әлбиттә уңган килен. Уңган киленкәйдәрнең усталыгын абруйлы жюри баһалап барды. Конкурста катнашучыларга улар шулай ук бик сәтерекле һораудар да әзерләгән ине. Әмма супер әсәйдәр был тәңгәлдә лә һынатманы. У нас мировая хайням, поэтому по первому звонку она приезжает к нам из Янчуров. Это могут подтвердить все мои друзья, все мои знакомые, все мои близкие. Һәр конкурстың иң мавыктыргыс мәле була. Супер киленкәйдә иһә яшь әсәйдәрнең тамашасы алдына милли биләктәре булган заманса киемнәрдә сыгуы булгандыр. Гомумән, был байрам менән улар гаилә ныклыгы, тугандар татаулыгы һәм бердәмлеге, халык юлларына таянуда, халык педагогикаһын куллануда икәнлеген исбатланы.